Эфирда яңалыклар чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 15 май көнне, ягъни бүген, Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залында Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтовның концерт кичәсе була. Чараның исеменә әрем исе, әрем тәме дигән популяр җыр юллары чыгарылган. Актер тамашачыны тонсыкка калган халык җырлары белән таң калдырачак. 16 май көнне Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Шамбай маҗаралары спектакле. Шот күңелле, акыллы Шамбай серле көчкә ия. Төрле кыяфәтләргә керә ала. Шул сыйфаты аркасында ул Шүрәле белән су анасын явыз һәм кымсыз убыр патшадан коткара. Әлеге спектакль аеруча балалар өчен кызыклы. 17 май көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Донлыклы зәңгәр шәл спектакле. Әлеге спектакль ятимә кызы Мәйсәрә һәм шахтер егет Булатның мәхәббәт драмасы. Шоугыр килеп Сабантуй бәйрәменә әзерләнгән чакта авылга Булат кайта. Сигән ярына зәңгәр шәл алып кайта. Кәрим Тинчурин пьесасы буенча Салих Сайдашев киләренә үрелеп баручы җырлы биюле тамашаның сәхнәгә чыгуына быел 97 ел. 17 май көнне Аяз Гыйләшев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрында «Кызым кияүгә чыга» спектакле. Һәр яктан килгән, эшкә уңган, сөйкемле, шул ук вакытта меңдә бер сәбәпләр аркасында ялгыз калган Галия фатирына ялгыш кына бер ир-егет килеп керә. Фатирларны бутап кергән кеше Галияның бәхете түгел микән? Бу турыда спектакльне карап белерсез. 18 май көнне Әлмәт Татар дәүләт драма театрында «Җил артыннан» спектакле. Сияси вазгыяты үзгәргән һәм фашига якынлашкан илдә яшәүче ике малай язмышына багышланган спектакль. 25 апрельдән башлап 30 августка кадәр Татар китабы йортында Роберт Миннуллинның шигъри дөньясына кагылышлы күргәзмә дәвам итә. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.